Дуслар, ниһаять, Татар кызы конкурсының финалы да якынлашты. Кызлар борчылалар, кызлар елыйлар, кызлар ныклап әзерләнделәр. Аларның биюләре дә, җырлары да бик шәп килеп чыга. Бу видеоны ахырына кадәр карап бетер, чөнки менә бу машинаның кемгә эләккәнен без шунда күрсәтәчәкбез. Әлбәттә, дулкынланам. Без бик нык арыдык. Иң авыры минем өчен вальс. Борчылам, вальс өчен куркам. Онытмаска бөтен биюләрне. Хәтта авыр булса да, без булдырабыз. Син инде Литвада туып үстең, әйе бит? Әйе, әйе. Синең татар телең шундый камил. Ничек син татар теленә өйрәндең? Гаиләдән, әтием-әнием өйрәтте. Рәхмәт аларга. Мин Казахстанның Кустанай шәһәреннән, исемем Абдрахманова Дина. Дулкыланам инде. Әз генә, но дулкыланам. Нәкъ менә шушы сәхнәдә Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрының сәхнәсендә 2018 елгы Татар кызы конкурсының финалы узачак. Безнең монда әзерлек эшләре алып баралар, ә сәхнә артында кызлар шушы чарага әзерләнә. Әйдәгез карыйбыз. Настроение ничек? Дулкынланабыз. Дулкынланасың? Әйе, чөнки вакыт инде аз калды, ә минем әле прическада әзерләнәм. Менә чын күңелдән без сезгә бик зур рәхмәт әйтәбез. Бик зур рәхмәт. Зур горурлык булды безнең өчен сезнең белән эшләү. Туктагыз. Һәм сезнең өчен сезнең турында һәм махсус сезнең өчен ясалган футболка бу әйме иң шәп диктор һәм без папада. Син иң беренче көнне әйткән идең, җиңмәсәм, әни өйгә кертми диеп. Кертми шул. Ничек уйлыйсың, җиңәсеңме, юкмы? Белмим шул, кайгырам, уйлыйм. Казанда калырга придется. Мин җиңүчегә сабырлык телим, уңышлар телим. Аннан соң үзенең хыялын тормышка ирешсен дип шуны теләп калам. Насыйп булса, Алла бирсә. Дуслар, финал кызганнан кыза бара. Кызлар тырышалар, бииләр, җырлыйлар, үзенең нәфис сүз осталыкларын күрсәтәләр. Карагыз аларга, карагыз бу матур, чибәр, акыллы, зирәк татар кызларына. Жюри әгъзалары имза куеп чыгарылган пакетны ачып игълан итәбез. Диләрә Гыйльметдинова! Барыгызга да зур рәхмәт әйтәсем килә. Әнием, әтием, әбием, бабаем. Мин сезне барыгызны да бик нык яратам. Әле ышанмыйм. Ышанмыйсың? Юк, әле ышанмыйм. Әйе, барысы да килә, мине котлый. Әлегә барып җитмәде сыман әле. Ничек кулда машина ачкычы тоту? Кызык икән ул. Кызык икән. Әйе. Ну, син праваң юк дип әйттең Юк, инде, әйе. бит. Моңа, димәк, өйрәнергә кирәк инде, машина йөртергә. Әйе, Алла бирсә өйрәнәбез. Без сине котлыйбыз. Рәхмәт. Син зур молодец. Сиңа бик тә килешә. Таҗ да килешә, ачкыч та кулыңда булуы килешә. Рәхмәт. Син зур молодец. Рәхмәт. Менә шуның белән, дуслар, безнең Татар кызы конкурсы тәмамланды да инде. Җиңүчене әле бик күп эшләр көтә. Ә без сезнең белән саубуллашмыйбыз. Безнең каналга кушылыгыз, лайклар куегыз, комментарийлар языгыз. Дусларыгызга бу видеоларны күрсәтегез һәм әлбәттә инде кыңгырауга басырга онытмагыз. Пока-пока.